Татар халкыбызның милли шаиры Абдулла Тукайның бу сүзләре миңа кечкенәдән таныш. Ничә генә тапкыр Казанга килсәм дә, бу юллар һәр вакыт исемә төшә. Мәскәүдән Казанга килүче 28 номерлы киевский Татарстан поезды 1 минутка килеп туктады. Мин үзем Финляндиядә туып үскән мишәр татары. Финляндиядә 1000-гә якын татар яши. 3 ел элек Казан университетына укырга килгәндә, Казан Татарстанның баш каласы дип белә идем. Һәм шулай ук татарларның мәдәният үзәге булуын белдем. Казанда да күп шәһәрләрдәге шикелле базар вокзалга якын урнашкан. Базарда йөрү һәр вакыт күңелле. Казан базарында да төрле милләттән кешеләр очратып була. Башта кем кайдан дип башымны вата идем. Yaxşımı? Yaxşımı demlerge yarayım mı? Demlerge. Önce Özbekistan'dan mı? Yok, Azerbaycan'dan. Yarım kilogram alalım. Казанга беренче мәртәбә килер алдыннан мин андагы халык бары тик татар телендә сөйләшә дип уйлый идем. Һәр төштә эшләремне татарча башкара алырмын дип көттем. Әмма ләкин тирә-якта күбрәк рус теле ишетелүенә исем китте. Минем тамырларым Казанда, Татарстанда түгел. Әби-бабаларым Нижний Новгород өлкәсеннән, Сергач якларыннан бу асыр башында Финляндиягә киткәннәр. Аларның туган якларында, Нижний Новгородның мишәр авылларында тормышның авырлыгы аларга яңа һөнәр табарга сәбәп булган. Шулай сәүдә юлына куелганнар. Юллары озын булып Финляндиядә калганнар.
Kazan Üniversitetinde tatar tili bölегендә 2 yıl tatarça укыдым. Миңа кадәр татар теле бөлегендә чит ил укучысы булмаган икән. Дилара апа миңа Казан университетына укырга керүдә нык ярдәм итте. 7 миллионлы татар халкы бик ерак бер-берсеннән зур киң территорияларга таралган. Бу җирләрдә әлбәттә бер телдә сөйләшмиләр, төрле сөйләшләрдә, төрле диалектларда сөйләшәләр. 7 миллион татар халкының Татарстан Республикасында бары 1 миллион 650 кеше сөйләшә тора. Башкортстанда 1 миллион ярым чамасы. Россияны алганда аның бүтән өлкәләрендә һәм республикаларында барлыгы 5 миллион ярым халык сөйләшә татарча. Калган татарлар башка республикаларда һәм чит илләрдә яшиләр. Менә шушы төбәкләрдә төрле диалектларда һәм төрле сөйләшләрдә сөйли халык. Ләкин барыбызны берләштерә безне татар әдәби теле. Minä minne Kazandan kitkänämä bir yıl üttü. Әле инде өйгә кайткач тагын мишәрсә сөйли башладым. Онытыла инде бу Казан теле. Матур булса да мишәр минем телем бит. Хәтерлисеңме, мин беренче тапкыр монда килгәндә сездә торган идем бит. Һәр заман көлә идең минем телемнән. Әйе. Ул көлү түгел, ул беркадәр яратып, сөеп көлү дип әйтер идем мин ул. Чөнки шактый безнең халык үзенең диалектларын оныта бара. Ләкин мишәрләр, аеруча чит илдә яшәүче мишәрләр, үз ана телләрен бик яхшы саклыйлар. Шуңа күрә беркадәр соклану да, гаҗәпләнү да синең телгә. Ләкин шул ук вакытта синең телең бик сүз байлыгы ягыннан шикләнгән иде. Чөнки син Финляндиядә көнкүрештә генә татар телендә сөйләшәсең, ә башка өлкәләрдә, җәмгыять өлкәсендә, эш телендә син финча сөйләшәсең. Ә монда чакта син татар телен өйрәндең һәм татар телен хәзер киң сфераларда, киң өлкәдә кулланыла аласың. Синең телең бик нык байды. Гомумән тел өйрәнү өчен күп юллар бар. Ләкин минемчә иң яхшысы көн сайын шул телдә дуслар белән аралашу. Ул мөмкинлек мин яшәгән тулай туракта бар иде. Анда мин татарча сөйләшергә генә түгел, хәтта татарча биергә һәм җырларга өйрәндем. Ну, менә моны куйырга кирәк. Монда кой. İki bir yaramın Ярый инде, ярый. Ярты казанны китермен. Алып китәрмен үзем белән. Ярый инде тапа. Вала кызын киямгә бигәндә дә. Каникулга җибәргәнче стипендия бирәм. Найда гармон. Анна да сөйләшә. Şeyini yaptınız mı?
Gülsine bir urunduk kerektir, öyle. Yoksa meselesi bulmasın lan. Aymış deseng cayken. Men mi? Ha koytam da yok salam. İki kişi gelmiş, bir kişi gelmiş. Hayla gel. Ya. Teşekkür ederim. Tamam, kapatırlar. Bunda kışa biledim. Ne var, hiçbir kuşun. Sen yarın cevap bulmayın. İşte. Bir şey söylüyorum ben. Şunda şifre falan bile. Sen yarın cevap bulmayın. İyi. Ama kuvvet kaçan bitti. Bugün? Bugün? Bugün ben Bizim oradan ezerek kitken kimse ilgili hemen şu bizim Aman şunda. şu kışacak İyi. Kara şu değil ne bir de özvermeye ne mi? Bunlardan katılıp bulmayı. Yok. Oynarına bir işte ki şunda buradayım ben de dalkarım. Min gidip kırdım. Tamam sana bir kişi ihtibar da gitmeden ha bir şey işi budur. Ama bir kişi bilmedi. Paradım da. Tamam şey ekranımdan bu nersedir ne yok nersedir o da yine çok iyi. Bulmaydı. Hiçle oturamuk şey. Bunda şit kişi. Hiçle oturamuk kafedradaydı. Anlarsam min gittim. Sen gittin anlarsam oyunu bilen bir yakaldık da nihayetlerine bu kızını İleride ki ne o kızı bulay tarafı oynaştırmak gerek dediler. Bir şekilde yerde yerlerinde order almış. Fakat yok. Tonese yok. Mesela ayarında ben onun adına şunda neydi? Kıyımsın var idi. O ayıplandı. O falan elimizden asla da çıkabilir. Elimizden asla da çıkabilir. Мишәрләр үзенә карата ул бер зур гына халык. Алай булса да ул татар халыгының бер өлеше. Татарлар сезгә инде ул гыйбарәт безнең менә хәер Россиядә үзләренең бөтен теге күләме белән икенче урында. Татар халыгы шамалап 7 миллионга якын. Шул 7 миллионны biz indi onlarına ayır almıyoruz artık itib. Avullarda biz onların kayberlerini, mişerler dibiz, kayberlerini kazananlar dibiz. Lakin şehirde onlar bütünse ortak birgə. Mesela mene İlbaris efendi mişer jigiri. Lakin min kazan tatarlı getirecekler. Lakin bizim bir indi ayırma yok. Biz onunla bir tilde şeylerşəbiz, bir kiyimler giyiyoruz, bir aşamızda aşırız diyen şekilde. Bu ibaret şunda nesle. Siz Tatar folklor ülkesinde küp yıllar işlegen alim. Bizge azırak Mişar folkloru turunda söylep gitseniz idi. Mişerler мәгълүм булганча безнең татар халкының этник яктан үзенчәлекле булган яртысын тәшкил итәләр. Алар безнең Татарстан җәмгыятеннән тыш тагын 12 өлкәгә таралып утырганнар һәм татар халкының тарихын Мишәр тарихыннан башка Мишәр дөньясыннан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Мин үзем Мишәрләр яшәгән өлкәләрнең күбесендә фольклор җинап йөргән кеше. Мишәр фольклоры бик бай. Менә мин озак еллар буена Мишәрләр арасында йөрү дәвамында шундый бер фикергә килдем. Мишәрләр музыкаль яктан талантлы халык. Шигъри яктан аларның күңелләре бик бай. Һәм аларның милли характерына хас берничә сыйфатны мин күрсәтеп китмәкче булам. Ул аларның
зирәклеге, тырышлыгы, батырлыгы. Менә шушы милли сыйфатлар аларның фольклорда да бик матур булып чагылган. Менә шушы Нижегород өлкәсендәге татарлардан, мишәрләрдән язып алган лирик җырлар. Алар кайдыр бер 40 якка якын менә шушы китапларда басылган. Алар яңгырлар, Олы юлның тузаны дигән бик матур җыр бар бит инде. Burunlu zamanda hiç şüphesiz müşerler aların kubisi hazırda avullarda kınbatış yakada tıralar mesela Nilgar yağında, Samara, Simbir, Pinzi ülkelerinde aların kilip çıkışı hiç şüphesiz Kazan Tatarlar bilen birden beylendi. Lakin pek burunlu zamanda müşerlerin babaları Burtaslar diye atalganlar. Onlar 8-9 asırlarda Ural артından gelip İdil'nin kınbatış yaklarına urnaşıp, mında onları 10-11 asırlarda Bulgarlar bilen birleşip, 16-17 asırlarda Mişerler kıskançlığa karşı onlar artık iki çukuş bilen iki çukuş arasında buladı. Birisi bir yaktan Ruslar, ikinci yaktan Kazanlar. Onlar şu çırakta koya tıgılırga, koya jatırga bilmiler miskinler. Kayberleri Kazanlığa boysunlar, ikincileri Ruslarga boysunlarga tırışalar. Mine indi big bir zamandan başlap, hatta bizning eranın birinci minine kadar indi. Mişerlerinin babaları Fin halkları bilen birdemlik yaşaylar. Türkiye'deki Tatarlar, Kazan Tatarlarının babaları bilen etugul, Bulgarlı bilen etugul, şuluk mine Fin halkları bilen de. Ondan indi 13-14 asırlarda mında indi Bulgar devletin Mongollar yavlap algan vakitte kayber mişerlerden, şu mişer babalarından çıkan kişiler hatta Pribaltika'ya gider. Şu vakitte onlar ahırısı hazırga Finlarının, anarı Estonlarının big burunlu babaları bilen de sıraşar. Şundan birli, 13-14 asırdan birli indi Fin halkları bilen de onların yakınlaşığı başladı. Bigrek de indi 18-19 asırlarda Kaybert'teki mişerlerinin ayrım tırkımları, kupkine tırkımları çıkıp gide İspanya'ya, Finlandiya'ya, ondan indi mine hazırga hatta Finlandiya'da yaşatıran bir tırkım mişerlerden bir barlığa giriyor. Timokase, molla sazım, uinadım sin Mexican, sin sana.
Туган тел, ey туган тел, ey матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. Эй туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым. Татар культурын Тукайсыз уйлап булмый. Туган тел шигыре Тукайның иң зур милли мирасы дип кабул ителә. Кайда гына татарлар яшәсеннәр, Тукайның иҗаты аларның бөтен гомеренә бишектән кабергә кадәр җан азыгы биреп тора. Мин дә бала чактан ук бишек җырын, су анасы һәм шүрәле әкиятләрен беләм. Без күп кенә кирәкмәгән алымнардан арынабыз. Әмма сүзләр кайдаларны? Я иҗат итәргә кирәк төпләр шикелле, ләкин диалектлардан алырга кирәк, төпләр аннан да алганлар. Менә без алардан үрнәк алабыз бу мәсьәләдә. Димәк, ана теле шушы һәр төбәктә яшәүче халык өчен ана теле. Шул ук вакытта ул әдәби тел өчен бик зур чыганак булып тора. Әдәби телен туландыра, байыта һәр заман. Шуңа күрә үз диалектын да онытмаска кирәк, һәм әдәби телне дә бик яхшы белергә кирәк. Минемчә, шул вакытта гына безнең тел үзен саклый ала. Саклый ала ул үзен. Җирле сөйләшләрдә саклансын, әдәби телдә үссен, байысын. Һәм алар безгә шушындый чишмә булып торсын. Әдәби тел һәм мишәр диалекты ничек соң аерылалар? Әйем әйткәнемчә, әдәби тел белән мишәр диалект арасында төп айырма фонетик өлкәсенә карый. Сузыклар вокализм өлкәсендә шундый үзенчәлекләр бар. Мишәрләр дифтонгларны монофтонглаштыралар. Мәсәлән, без сөйли, көйли дип әйтсәк, и дисәк, мишәрләр сөйли, күли, у дип әйтәләр, сөвә дип әйтәләр сөя урынына, бу бер үзенчәлек. Аннан соң дифтонглар бар шундый: бәйрәм, әйдә, әйләнә, кайнана кебек сүзләрдә мишәрләр әйтәләр: аляна, адя, каняна. Тагын сузыклар өлкәсендә борынгылык саклана. Мәсәлән, татарлар күңел дисәләр, түгел дисәләр, мишәрләр түгел, көңел диләр. Бу борынгылык. Хәлләр булды, Ирек мәйданында күрсәң син теге Россия президенты. Әле ишетмәле генә теге сөйем бикәм манарасында әллә нинди. Җыен булды. Анүрәдән үзгәрештә. Алып карап. Юк кебек кенә. Юк кебек кенә. Гомумән алганда үзгәрешләр менә бик нык. Үзгәрешләр бик нык. Гел Кайсы өлкәдә карасаң инде. атлап кына барабыз, йөгереп барабыз инде тормышта. Шул гына. Әле монда көрәш мен үшін олда булачагы. Шулай Бу башыгына. Әле һәрхәлдә ишеткән президент булган икән. Әйе. Шәймәс. Кичә сабан пәйда иттеләр. Шуннан Ишеткән. Taban suya hızla suya şatlakanda suya şat oynap derler latif beyrani dikkin boya oynap derler latif beyrani dikkin boya
Сабантуй байрамын яшьләр дә, картлар да ел сайын көтәләр. Билгеле, шәһәр стадионында үткәрелә торган Сабантуй традицион авыл Сабантуйыннан аерыла. Ләкин монда да бөтен милли тәртипләрне сакларга тырышалар. Сабантуй башта авылларда, аннары зуррак шәһәрләрдә һәм иң соңыннан Казанда үткәрелә. Иң мөһим һәм иң күренекле дип татар көрәше һәм ат чабышлары санала. Татар көрәше башка көрәшләрдән сөлге куллану белән аерыла. Көрәшне җиңүчегә һәр заман сарык бүләк ителә. Татарларның кардаш халкы башкортларның биюе татар биюеннән аерылып тора. Татар биюенә төрле адымнар һәм тыпырдату хас. Мишәрләр арасында милли биюләр бик таралмаган. Без Финляндиядә биемибез. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Время 5 минут. Трибуны мощные поддерживать, считать, помогать старшим судьям. Менә хәзер инде фин татарлары, фин мишәрләре, алар Аллага шөкер саклап килделәр яхшы гына итеп ислам динендә.
Hazır bizde de indi o İslam dini geri koyta başladı. Koşan son İslam dini Mişerler'e kirdi. Onun turunda məlumatlar yok idi. Hazır biz tügel aytəleriz. Mənə arkeologik materiallarga dayanıp aytkanda 10-cu asırının ikinci yarısında indi meclisi kabirlikleri biter, hem alar Müslüman kabirlikleri. Bu vaxtda qarab aytəleriz 10-cu asırın açığında İslam dini kirgen. Indi 12-ci, 13-ci asırlarda hatta Mişerlerinin babaları özlerine qarata İslam dininin başka halklara qarata başlaganlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alal-felah. Hayya alal-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. والصلاة القائمة بقادمة مقام Şunsı səyir, Kazanda tanışkan Tatarlarının kübesi dinne bik belmiler idi. Soňgo vakıtlarga kadar bu zur şäherde bары tik Merjani meçeti devamlı eşlik ilgen. Müslüman Tatarlar da din boyunca günde 5 mertebe namaz kılırga tiyişler. Namaz ya imamga yerelip, ya ise yalgız ukıla. Cuma namazı her zaman cemaat bilen birge meçitte ukıla. Şimdi meçitler sanı da arttı. Din bilen kızıksınıçılar da küp. Şunsı şatlıklı. Alar arasında yaşlar da baytak. Kazanda yaşayan milyonga yakın Tatar halkının nibar cenaze namazları Şuşa Merjani meçetinde ukıla. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Söyle hazır. filmi? Ha. Nerede film var? Kazanda nerede bulgan? Nindi yangalıklar? Yamallar bir küp oldu indi kazanda. Bir küp oldu. Ha, üzerine işlesen, ben işetsem seniken gazet çıkara başlayalım. Biz bu yıl fevraldan Mağrif'e deyin gazetesi çıkara başladık. Kim biz? Ol Tataristan Suyukları gazetesi. Elektronda gazete yok idi. Bizning Uğuzlar'da bir küp Tataristan bulsa da mene bu gazetesi çıkara başladı. Ana negizde Tataristan yukarı okulları çıkara. Ha. Senin baş redaktör mü? Hazır baş redaktör değil mi? Baş müharrir değil. Ha ya, senin bulay mişerse gene söyle biz bitelim. Kazanda bulsak da biz biteşerler. Bile alan mişerse de. Ha, bulay min avulga giten bazar günler. Sulay. Unutmadın mı son günler isimleri? Yok. Ne aytıp bak. Boş gün. Perşembe, Kuşatma, Cuma, Atlara, Pazar günü. Hiç yakşı, unutmagansın. Mişerse unutmuyor. Din mişerleri turunda ben kütten istiklamin. Çünkü bala şapsanı. Biz avulda üskende bizning evi gel aytıp turaydı. Mene sizning, senin Finlandiyada tuğanların var. Finlandiya bizning bir köp tatarlar yaşadı. Hem bilgiler o yıllarda ele bizning ilde tırgınlık şırdıbatı bizinde şit illerle münasebetli kerege mümkün tuguydu. Hatta başka illerde bizning tuğanlar bolu. Bizning milletimizin şulay şaşırıp sevilip yaşadı. Onu işitler bir cinayet olarak kabul etseydi. Babay bizi avulda kalgan, ne soyadım çıkken. Hem Finlandiyada benim babayının, Fattak'nın en iyisi Aynican kümülgen. Ben kort abimnin kabrine barıp, onun yaksızlığı karşında başımını tüben idim. Çünkü biz bir kişileri, biz bir millet kişileri, birekine biz tuğanlar, bizim tuğan jerimizdir, Nesul Mişeristan, Aksuk yakları. Gelecekte ben oylayayım, Aksuk halkı küple bulmasa da Finlandiya'ya varır. Hem Finlandiya'da yaşayışı bizim tuğanlarımız, yaklaşlarımız bize giderler.
İşini görmek istedim. Ne göreceğim size? Doktoru da bana düşünüyor. Bir derste mi kaldı mı? Мин кечкенәдән үк нәселебезнең Актук авылыннан Финляндиягә килеп күчкәнен беләм. Миңа иң якын туган Маһира апа. Әтием белән Маһира апа бер туган балалары. Әтидән, әнидән бик күп сәлам, әбәдән, бабайдан, бөтен анышлардан. Нишләп торасыз? Нишләп үтәсез? Өмер үтә? Ömer üde. Şuna söylesin var. Kendim oluyor. Bir yıl ilgili. Da evinin konusundaydı kız. Aynen. Ne ol vakitinde yangır yağdı. Da para var orada. Peramet mi seçiyorsun? Da peremet. Peremet işleri koymuşlar. Kovbalık. Ümmetki peremeti bütün bir. Beskerni kütüğün var orada. Ağaçlar, ağaçlar değil. Ümmetki peremeti diye. Bu ağ peremeti değil mi? Da. Kaça kazım diyorlar size? Ünlüke 20 ne var sana var böyle? Ha, siyara var mı? Siyara var, kuyular var. Neydi çakırasın alanı? Kimden? Külden. Külden? Ha. Lili. Dikkat kıramı. Ha. Kileler mi? Kilele. Ruhum dolar o. Ne siyara var mı? Siyaramız zorka var. Yakışıda тоже. Siyaramızda. Мин авылда үземне өйдәге шикелле хис итәм. Туганнар белән бер телдә сөйләшәм. Хатта өйдә Финляндиядә пешерә торган ашлар да ашыйм. Авылда пәрәмәч, пилмин, шорба, чомар, кош телләре катламасын да пешерәләр. Аннары билгеле. Мишәрләрнең һәр якта танылган казысын да тутыралар. Ис китәрлек. Әби бабайларның авылдан Финляндиягә киткәненә шундый озак булса да ашларыбыз берди. Boşa bölümü verdiler. Alo? Әби бабайлар Нижний Новгород өлкәсеннән Сергач якынындагы Мишәр авылларыннан күбесе бу асыр башында Финляндиягә киткәннәр. Китүләре берничәме авылдан. Мәсәлән, Актуктан, Чүмбәлидән һәм Суксудан. Финляндиядә яшәүче Мишәр татарларының саны 1000-гә якын. Ул заманның авыл тормышының авырлыгы яңа һөнәрләр эзләткән. Бабайлар башта Нижний Новгородка, Мәскәүгә һәм аннары Питергә барып вак-төяк сатып кайтканнар. Ул вакытта Финляндия Русияның автономиясы булган. Шунлыктан сәүдә юллары анда да сузылган. Бабайларыбыз анда урынлаша башлагач базарларда сату иткәннәр, кибетләр корганнар һәм соңыннан тукымалар, тиреләр һәм келәмнәр сата башлаганнар. Эшләре уңышлы була башлагач, гаиләләрен һәм таныш-белешләрен чакыртканнар. Шуңа күрә күбесе Финляндия татарларының чыгышы бер үк авылдан, Актуктан, аны Яңы Парда диләр. Мин Татарстанның баш каласы Казанда университетның татар теле бүлегендә укыганда, миңа Актукны барып күрү бер зур хыял иде. Бер тапкыр Казанга поезд белән барганда, булган бер вакыяны өйгә язган хатымда аңлаткан идем. Казанга йоклап бардым. Бер генә уяндым. Поезд туктаган иде. Минем белән бер купеда булган хатын иренә әйтте. Без Сергач вокзалында икәнбез. Мин сикреп тордым да тәрәзәдән карадым. Ничә минутка тукталганыбызны белмәдем, әмма һавага чыктым. Анда әбиләр кайнар картош кычкырып саттылар. Мин әби бабайларның туган җиренең һавасын иснәп тордым. Үземчә уйладым. Шунда гына калып авылларга китеп булса иде. Ayırır
tuğanalar Caisiz umaysiz tırı Bu tırı tergemem ki Der kıyaş aysiz tırı Bu tırı tergemem ki Der kıyaş aysiz tırı Авылның йортлары күбесе яңа инде. Бу авыллардан Финляндияга күчеп киткән кешеләрнең туган йортлары бик калмаган. Актукка беренче килгәндә, ялгыз Финляндияга күчкән җамалларның йортының сакланганын ишетеп белә идем. Әле инде ул да җимерелгән. Искедән йортлар күбесе бүрәнәдән салынган. Хәзер керпечтән яки керпеч белән агачны бергә кушып йорт салалар. Бу ызбаларга эчкә керсәң, бүлмә саны күп түгел. Алар еш чаршау белән бүленгән. Матур төсле, бай бизәкле татар йортларының үзенчәлекләрен бигрәк тә Ырбитша авылында күреп була. Челтәрле, айлы чардаклар ялгыз ям өчен түгел. Шушы чардакларда кыш көннәрендә мишәрләргә тансык булган казылар да киптерәләр. Бу якларның иң иске мәчете Ырбитшада. Ул 120 елдан бирле эшләп килә. Ә мин имам тормыйм монда, ул тормый иде шунда. Bir yakta tek ol başı yakından düşün. Шул я Ulla kakıştı bit. ул да озган ел яртысын гына төзегәннәр дә кичә тына инде. Ә мин имам сене корбанда очраштык тагы. Анда укилар инде бит җайгасында булды. Bitirip kendilerinden Ә dokunuyor. монда ким инде имам кем? Bunda turşu başı yakına kuk. Uydaq mükemmel. Nukonuktan etip duruldu. Уянмаган. Uyanmadan. Senin içinden biz bildirdik. Бик күп бар дигәнгә яраграк туганнар. Уразада, Нидә, Актукта, Сүмбәлидә бара миннәреннән. Da yazılı. Assalamu alaikum. Bik şat selamlarga özünüzne. Biz әлі Мәдән авылының ортасында мен өзім Мәдән туған малай. Әлі бүгінге енді бір жыл біз шоу мәтітіні
эшләргә тотынганыбызга. Алла куша, быел мәчет ачылыр. Бу мәчетне мин тотындым төзәргә. Минем әнием өчен. Мәчетнең аты Рашида итеп булыр. 70 ел элек бу авылда 7 мәчет бар иде. Барысын да төттеләр. И вот 70 ел мәчет авылда булмады, дин булмады. Шунарга күрә вот тормышыбызда шундыйга туры килде. Алла куша мәчет куйган, монда яшьләр дә, картлар да, яктан кешеләр йөрерләр бу мәчеткә. Без уйлыйбыз, шундай ямьле мәчет янында, ямьле авыл да төзелер. Кешеләр җыела барыр. Ну, үзебез вакыт күрсәтер, нәрсәгә аны шул зур эш. Мин авылларда булган көннәрне Нижний Новгородның иске мәчетенең манара күтәрү мәрасиме булган. Хөрмәтле кунаклар арасында мөфтиебез Тәлгат Таҗетдин хәзрәтләре үз хаяты белән һәм төрле төбәкләрдән килгән имамнар да хәзер булган. Бу кунаклар бер юл әлегә әдер булмаган Мәдәнә мәчетенә дә зиярат иттеләр. Мәчет намазын кылдылар. Моннан 2 ел элек беренче тапкыр авылларга төшкәндә, бу авылларда ни бары 3 мәчет кенә бар иде. Әле инде һәр авылга диярлек мәчет салынган яки салына. Мөхтәрәм җәмәгатул муслимин, бу Аллаһның йорты булгачтан Аллаһның сүзләрен сөйләрбез. Иң беренче дин нәрсә ул? Динне ничек төшенергә тиешбез бүгенге секендә? Туры юл, җәннәткә итә торган юл. Шунарга күрә безгә мәчетләребезне булдырырга ва мәчетләргә имамлар да укытырга Аллаһ Субхана ва Тааля насип әйләсә иде. Тормышта һәр заман кеше белән күрешергә, хәл белешергә тели. Иске заманнарны хатын-кызлар койы чишмә янында хәбәрләшкән кебек, бүгенге көнне авыл халкы кибеткә барганда очраша. Мин дә шул сәбәптән кибеткә кирдем. Kaçta sugalar? Yaxşıravar. Yok, gireyim. Okey. Min bitip mınasıkanda avukları aldım. Керүем уңышлы булып чыкты. Таныш белешләр генә түгел, хатта үземнең әвәлдән белми торган кан кардәшләремә дә таныштым. Bir üge tordu, yurtta anan vafat buldu. Yok. Anda bir keriler, Tatarlar oranda toraydı. Ebilerin toraydı kürsüde. Ol mine bit yarataydı ama. Ol mine her zaman itektar toraydı. Ol her zaman kepka başında yürüyünce anı demekli tartaydı. Haman. Онда Мишар авылларында сөйләм миңа бик якын. Әби бабайларның киткәненә 100 елга якын булса да, тел үзгәрмәгән кебек. Актукта бер урыны исеме белән ишетеп белә идем.
Bu урын авылның Сарысаз күле ягындагы Чоконочо. Әниемнең бабайы анда туган. Җай башында үткәрелә торган татарларның милли сабан туен Сергач якларында да бәйрам итәләр. Авылдагы сабан туйларга катнашканым бар, әмма бу авылларда быел үткәрелгән иде инде. Иң зур ярыш татар көрәше дип санала. Җиңүчегә һәр заман зур сарык бүләк ителә. Актукка иң якын, Искедән инде бу якның мәркәзе, Ураз авыл. Монда, мәсәлән, бу районның бөтен почта эшләре йөртелә. Шулай ук монда хөкүмәтнең башка идарәләре дә утыра. Авыл урамнарында иң күп татар теле ишетелә. Рәсми телләр рус белән татар. Так, рассматривается дело поездку Хайбатуллина Файли, Хайбатуллина Юлю о расторжении брака. Так, встаньте, Хайбатуллина. Так, решение именем Российской Советской Федеративной Социалистической Республики, рассмотрев гражданское дело поездку Хайбатуллиной, Хайбатуллина о расторжении брака, Народный суд решил. Брак зарегистрирован 25 августа 1981 года между Хайбатуллиной Файлой Абдулхаковной и Хайбатуллиным Наилем Абдрахмановичем, зарегистрирован в Краснооктябрьском райбюро ЗАГС, расторгнут. Не разговаривайте, идет звук. Көндәлек газеталар күбесе русча булса да, безгә татарларга шатлыклы яңалык бар. Үз телебездә Туган як исемле газета чыга башлады. Бездә яшь парга ялгыз имам укыган никах җитә. Монда дәүләт тарафыннан рәсми никах таләп ителә. Шуннан соң гына дини никах һәм туй була. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın Hatice'nin adına muhabbetin versen, hakikanlarına şefkatli olup yaşasınlar, İslam dinine yaraklı, balalar terbiyeyle üstesinler. Hazır nikah kutbası okuyor, nikah okuyanda sabır etip duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi aliyyil şekur, el-ganiyil gafur, el-hafiye min. Бездә никахта бер мәртәбә генә яшь парның ризалыгы сорала. Reşit Şamil oğlu
Remziye Veli Ahmet kızın falan cüzdanı bulup aldın mı? Aldım. 3 mərtəbə cavab qaytarу җирле гадәт. Günlerine şefkatli ve rıfkatli bulup yaşasınlar. İki dünyaya yaraklı balalar terbiye kılıp üstürsünler. Amin ve seyyidil mürselin. Allah ekber. Кунакларга хайырны һәдия итеп бирү җирле гадәт. Аны яшь парның якынлары бирәләр. Миңа бу гадәт таныш түгел. Финляндиядә туйда хайыр бирмиләр. Туйга бездәге кебек милли ашлар хәзерләнә. Башта шорба, ит, аннары чай белән камыр ашлары. Авылларыннан Актук миңа иң якын, чөнки нәселем ике яктан да моннан киткән. Хәзер ул Актук колхозы дип атала. Монда 100-дән артык йорт бар. Кеше саны 300 тирәсендә. Мәчет әлегә юк. Картлар сөйләве буенча Актук гасыр башында күпкә зуррак, матур, 3 мәчетле, ничә милчәле авыл булган. Бу яклар кап-кара туфраклы, урмансыз җир. Элекке килүемдә әтиемнең нәселеннән булган кардәшләремә танышкан идем. Бу мәртәбә авыл буенда Чокодочонда йөргәндә
Көтмәгәндә әнием ягыннан булган кардәш апаларга очрадым. Sen suyunu kutupa bak, ne gitti. Alnında yakıp üstüne gelip sanıyor. Актукның бер ягы ям-яшел таулык. Анда бер тауның битендә Тора таш дигән изге таш ята. Маһира апа сөйләве буенча, хатын-кызлар һәр җай сайын Тора ташка барып, дуалар һәм намазлар кылып, хайыр садакалар калдырып, теләкләрен теләгәннәр. Бу мәртәбә Маһира апа яңгыр сорады. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن رسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تأخذنا إن نسينا أو أخطأنا. İslam dini boyunca мәйет мөмкин кадәр тиз күмелә. Күмүгә кадәр мәйет дини гадәтләр буенча юыла, кәфенләнә һәм өйдә төнәтелә. Төнәткәндә мәйет өчен дуалар һәм Коран аятлары укыла. Var da soktu. Ha var. Gidelim abi mümkün. Күбесе вакыт төнәтүчеләр, олы апалар һәм мәйетнең якынлары була. هم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. Гадәт буенча җеназа намазыннан элек тәлил әйтелә. Искедән калган, дингә керми торган халык гадәте буенча мәетнең якыннары калдыккы истәлек итеп хәзер булган озатучыларга сөлге һәм хайыр садакалар өләшәләр.
Cenaze namazın irler başkara. Bizde cenaze namazı kabirlikte okula. Allahu Ekber. Allah'ın afiyet. Aygün, bana başkası kaldırmış, meşelenizle koyabilirsiniz. Unuttular başkası. Finlandiyada məyitni tabut bilen kümeler. Çünkü cir, komlu, balçıklı hem sulu da bulurga mümkün. Finlandiyada kanun boyunca da tabut bilen kümü talep itile. İslam dini boyunca məyitni kafinde lahitke koyalar. Tufrak lahitke kirmez için anın kiblaga taban açık yağın kirpiç bilen tezep yabalar. Məyitnin biti kiblaga taban karı. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام خير النبي Yurttaşlarımızın Hazretleri Sidi Kadir Emin Abay dua kılıp karşılayabilirim Dua kılayım. Oturuşunuz yakışıklı geceler. Rabbi enzilni munzilen mübarek ve ente hayr munzilin. Birahmetike ya erhamir rahimin. Allah'ım. Hürmetli Müslüman kardeşler, hürmetli meclisler, Allah rızası için kurban, Allah rızası için kurbanlar çalıp, muvaffak bulan meclislerine hep kayıp yıldık. İlahi çilesi yıllar kadar büyük kurbanlar, yıllar çalırdan nasip eylesin. Kurban bayramı günlerinde Allah için kurbanlar çalına. Bu dini bayram yılga bir hac kılı vakitinde ütkerilir. Kurbalarınız готовы? Kurban iti готов? Kurban iti hazır kırtarız. Çalıngan hayvan iti yarlılarga öleşilmese, bu itten bayram aşı hazırlap kunaklar aşatıla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahi.
Mişar avullarındagı korban şorbası nek bizde Finlandiyadagi şekilli. Bittemli bir deyvet çorbalık, bittemli bulgan. Allah sağ olun selametli getirdiğiniz yer, refatlanıp sınıflap dururuz. Aminim de. Monda da korban İslam dini boyunca çalına. Yavlık bilen çeçne yabu gadati monda avullarda bizden nıgırak saklangan. Burada biri gitsin ha. Köyden köygelmeyip, dağarga koştular yağım, yağa da bilmeyim. Min bu avullarda 3 mertebe boldum indi. Kilgen sayın avul hem avuldagi tugan kardeşlerinin jılılığın tirenrak hissiten. Bağıp turalar, şiyeler. Yaramı bir yansın şolay işlerge. Biz gene sağdırıp biter bizlerine süt ısırırız. Damı zorka yapsın. Yaramı baba, yaramı. Deniz yakşı, evkir. Zorka. Yakşı. Yüzüne pipi bağı babilar sıralar apatıra. Şolay. Hazır sütünü veresin, anasın süt getiririz, sağ bitet. Temligine sütünü ver. Otalar senin rekmek atırlarından yine. Şala, yakşı. Zorka, yaksın. Sulay küşeptir yaksın. Sağıyına. Yani rüşen yapana verirsin, anada batırırız. Sütünü. Sütünden bir kaymağı güçlep bula. Smetan sarkıtabız. Pataya güçlep bula. Boldu, zorka, yaksın. Boldu. Zorka, yaksın. Bu yaklar yüreğime yakın bulganga küre, mundan ayrılıp gidiyor ağır. Şulay da Finlandiya benim tugan üsken cirim. Tugan cirim, üsken ağlam, bir gereği yokun günelge. Koyliler yaşar, temidele unutulamam gümürge. Kuşağım sağ bol, seylemeler küt, mine cüzü
Ey